Спасибо. Крючок, Тимур, пожалуйста. Вот, давай. Халықтанда мына қараңыз әлі біз бүгінгі күнде Татарстанның 100 жыл өткерген уақытта әр уақытта да әйләніп қайттық өзі біздің тарихыбызға матур шақтарда, güzel шақтарда, рәхәт шақтарда, сол уақытта көп кенә ауыр шақтарда болды. Шуңа күрә біз әр уақытта да өзі біздің халқыбызға, туған жеребізге таянып эшләдек, алға бардык. Һәм біз әр уақытта да татар халқы буларак өмет белән яшәдек. Безнең әйтемдә дә бар, шайтан гына өметсез була дип, менә өмет белән һәр вакытта да ясадык. Шул вакытта без әйтәбез инде хөкүмәт ягыннан без бөтен дөнья татар конгрессы ягыннан без шушы конституциягә үзгәртүләр кируне хуплап каршы алдык. Һәм бөтен дөнья татар конгрессы ягыннан бөтен булган татарларга Россия күләмендә кемнәрнең тавыш бирергә мөмкинлекләре бар. Үзебезнең карарны кабул иттек, мөрәҗәгатьне кабул иттек һәм һәрберсенә дә шушы сайлау җирләргә килеп тавышны бирүне сорадык. Шул вакытта инде җитәкчеләр белән үзебезнең активлар белән сөйләшкәндә без бит инде татарлар булсак та ябык җирдә яшәмибез. Безнең белән бүтән милләт халыкларда, бүтән оешмаларда бар. Шулар белән тырышып эшләп, халыктан да халыкны өндәп килеп, иртәгә булыр өчен өмет белән, менә бүгенге тәҗрибәгә карап, иртәгә өмет белән шушы тавышны бирүне сорадык. Һәм безнең, минем өчен, гаиләм өчен бүген зур вакыйга, халыктан да без бәхетле кеше. Шул Татарстанга караганда шушы көннәрдә нинди дәрәҗәләрдә без рәхмәт хатлаулар, котлау хатлары алдык. Россиянең президенты Владимир Владимирович, хөкүмәт җитәкчесе Мишустин безгә җибәрде. Бүтән җитәкчеләр, шуңа күрә республикабызның алга барышлары зур, өметләребез көчле. Һәм менә татар халкы дигәндә, татарлар дигәндә бу безгә бик кирәк. Шул вакытта менә бүген шушы бүген сайлау конституциягә үзгәртеш кирү буенча тавыш бирергә килгәндә иң рәхәте менә йөрәккә хактан да май кебек ята. Шушы бюллетеньне алгачтан анда безнең ике дәүләт телендә барсы язылган, татарча һәм урысча. Шуңа күрә бу безгә милли республика буларак өмет бирә, чөнки без бер һәр вакытта да күтәрелдек. Россиядә яшәүче халык саны буенча икенче халык без. Шуңа күрә безнең өчен бик мөһим менә шушы яңа кертелгән үзгәрешләр буенча конституцияда алга ала бирсә, үзебезнең милләтебезне, телебезне, гореф-гадәтләребезне, җырларыбызны, милли киемнәребезне, бөтен нәрсәне саклап калып алга бара.